Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Каримов Хусаин Абибекер улы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Алисия, кайнанасы Сулейманова Фәрисә Юнусовна, балдызлары Нурисә, Алсу һәм Даша һәм барлык күп санлы туганнары да кытлыйлар. Каримовлар гаиләсе Абубәкер Абдуллович һәм Фатыйма Алимовнаның 8 баласы арасыннан 7-нчесе булып Зур Черкли авылында 60 ел элек дөньяга минем яраткан тормыш иптәшем туган. Мәктәптә 10-нчы сыйныфны тәмамлап, ул 2 ел армия сафларында намуслы хезмәт итә. 1984 елны без гаилә кырдык. Шул вакыт ул Балашова шәһәренең Пушно-Меховой техникумын тәмамлады. Укып бетерүгә безне яшь гаиләне юллама буенча Саратов өлкәсенең Зерновой совхозына заготовитель булып эшкә җибәрделәр. Анда без 20 ел матур гомер кичердек. Менә 17 ел инде без Сызрань шәһәрендә яшәп киләбез. Яраткан тормыш иптәшем дөрестән дә зур хәрефтән кеше. Мин 37 ел инде кияүдә булып, аның киң җилкәсе артында бернинди җил давыллар тойганым юк. Ул олылар белән дә, кешеләр белән дә уртак тел таба ала. Аллаһы Тәгаләгә мин бик зур рәхмәтле, аны үз тормыш юлымда очратуыма. Эшендә ул гомере буе беренчелектә булды. Аны барысы да хөрмәт итәләр. Яш чакта Хусаиннан башка олы булган кавым-кабиләбезнең бер мәҗлесе дә узмады. Аның матур сөйләве, киң күңеле барыбызга да бәйрәм итәргә ярдәм итте. Вакыт узды, гомерләр олыгайды. Шуңа Хусаин хәзер дә мәҗлесләрдә табын түрендә. Ләкин хәзер инде ул Коръән укучы. 12 елга якын ул мәчеткә йөри. 5 вакыт намазын калдырмыйча укып килә. Гомер узу кыр аркылы үтү түгел. Хусаиным гаиләдә өлкәне булмаса да, без әтиәниләр яныннан чыгып, тормышны бер кашыктан башлап киттек. Шөкер, барын да булдырды ул. Бер кайчан да мин башымны ватмадан кайдан алырбыз, кайдан табырбыз дип. Алтынымның яраткан сүзләре бар. Сау булыйк, калганын Ходай бирер. Шул сүзләргә мин дә күндем. Мин белә идем, нинди генә киртәләр булса да, ышанычлы җилкәләр артында мин. Мин аның белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кире урнаштың йөрәккә җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап, һич бүтәнгә каратмыйсың янымда минем һәрчак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кердең син язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Хөрмәтле Хусаин Абубекерович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Яраткан тормыш иптәшегез Алисия апа сайлаган җырны да сезгә бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Очраттым да сине юлларымда, каршы киттең мине үзеңә. Шул минуттан нидер булды миңа, уйларымда бары син генә. Кирәк түгел миңа ярты бәхет һәм узгынчы хисләр ташкыны. Гомер буе сөясемне белә, сиңа таба йөрәк ашканда. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Язмышыма тигән бүләгем син, кабул итче минем сөюне.
җитәкләшеп үткәндә. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Икәү җитәкләшеп үткәндә.